Хайырлы күн, хөрмәтле тамашачылар. Мин бик күп көннәр татар телендә алып бармаган идем. Кайсы милләттәшләр ачуланалар иде, хатта мин инде монда урыс арасында булгач, казак арасында булгач, тырыштым инде урыс телендә Екатеринбургта, Оренбургда һәм Төстүбә, ягъни Солилец күрше туган авылында. Менә хәзер инде Оренбургка китеп барам, Төстүбәдән шул теге татар җырларын тыңлап, моңнары күңелемә сеңеп бара. Шуны бераз дулкынланып, башта искә төшердем, әле менә монда туганым янында утыра, шунага сөйләдем, әйтәм, мәрхүм Илгам Шакиров ага белән икәүләп сөйләшеп утырдык. Шаллы Сабантуенда сәхнәнең астында яңгыр вакытында Фарида Кудашева белән бер бүлмәдә аерым мәдәният йортында теге Шишмә дигән бар Шаллыда, шунда журналист буларак шул сөйләштем һәм күп анда әле инде Агапов дигән безнең Виталий, алар безнең авылда керәшеннәр. Мен әйтәм, Виталий, мен әйтәм, әйтәле, мөрәҗәгать ит керәшеннәргә туган телләрен онытмасыннар, чөнки алар безнең авылга килеп, урыслар күп анда, шуңа күрә алар телен югалта, шул куркыныч астында булгач, алар, мен әйтәм, тыңласыннар ичмасам. Тагы инде анда күп Азат Хусаинов һәм бүтән бик күп кешеләр әле. Шуны әйтәсем килә, ул электә мин Екатеринбург шәһәрендә яшәгән чакта, студент чагымда Маяковский исемендәге паркта йөргән чакта татар кызларын күрәдерим, алар Башкортстан районыннан килеп, монда эшкә кереп, шунда паркта инде шәһәрдә кеше күзен чыкырыр дип куркып, бәлки паркта магнитофонны татарча кычкыртып бирәләр, анда урыс егетләре алар мыскыллап төрлечә. Менә шундый тәрбия булды. Безгә әйтәләр, СССР чорында халыклар дуслыгы, кызганычка каршы, минемчә, ул халыклар дуслыгы пропагандасы бик андый аларның теге күңелләренә сеңмәгән. Шуңа күрә көләләр иде алар. Менә нәрсә әйтәсем килә, хәзер инде ирек безнең мәсәлән Покровка авылы, Төстүбә, ягъни Солилец районында элек мәдәният йортында алар урыс кызлары нәрсә дип әле бараларның Кадриль Мая дигән җырны шуны башкарды, инде пластинкада шуны бигәннәр иде. Мен шул вакытта уйлап караган идем. Әмма хәзер татарсыны куйса бийләрме? Юк, ул вакытта мине милләтче дип шыкылап күн күрсәтмәделәр иде. Чөнки мен сезгә дәлилләп әйтәсем килә, безнең туган авылыбызда 23 февральгә багышланган бер кичә булды, комсомоллар оештырды. Шунда һәр өстәл янында 4 кеше утыра, конкурс иттеләр, игълан иттеләр. Шунда һәр өстәлдән кеше бер нәрсә сөйләргә тиеш, җырларга тиеш. Без дүртәвездә татар авылның татар ягыннан булгач, мен әйтәм, тәкъдим иттем, әйдәгез егетләр, татар җырын башкарыйк. Башкарганык, тик тавышы тыңа башлагач, шунда комсомол секретаре, алар ленинский интернационализм дип безне тәрбияләргә тырышкан шундый кешеләр, националист дип теге урысча яздым мен китапта да, прошипело дип имеш, националист имеш. Менә нинди күрдегезме, ул вакытта караш булды. Шуңа күрә мин әле сокланып калам шу җырчылар белән. Кемдер әйтә, безнең җырчылар мен әле яңа гына туганга сөйләдем, менә килгәни Санифа Рангулова Шаллы шәһәрендә интервью бирде. Мен аны кызганычка каршы бастырмаган идем, шулай калды. Ул икенче килүгә миңа әйтә, сез бит бастырмадыгыз бит гәзиттә шул интервьюны. Мен әйтәм, ие, шундый булды инде. Алар менә Санифа Рангулова кыска юбка киеп дип күзе кичеп һәркайсы ачуланалар иде. Аның мәсәлән милләтебезгә әһәмиятле шундый роль булды. Ул татар җырларын башкара иде. Яшьләр айда урыста әйтәләр бит, нәрсәли фанатлары тыңлап татар телен өйрәнәсе килми. Санифа Рангулованы яратканга күрә алар татар телен ятлап башкарып йөриләр урамда. Менә шул аларның бик шундый зур роле булды аларның. Хәзер дә мен әйтәм, электән дә килгән безнең бүтән 500 миллион Шаллы шәһәрендә 250 мең татарга бер мәктәп ни барса калган иде. Шунда ничек телне сакларга? Әгәр дә ул вакытта хатта бабайларны гаит көнне миңа сөйләделәр, миңа хәзерге инде олы яшьтә алар, без комсомол булдык ди мәктәптә ди. Шунда ди безгә ди куштылар ди гаит көнне бабайларны
улай шылбыр булып цепочка ягъни җыелып мәчет зират янында торырга бабайларны зиратка кертмәскә. Ул вакытта динне кыстылар, телне әкренне кыстылар. Шул бер өмет кенә булды. Безнең шул телебездә җырлар башкарып, шул телебезне саклабаган калганны, минемчә, бик зур өлеш керттеләр шул җырчылар. Кемдер ничек аларга бәя бирмәсә дә, алар үзе башта карасын. Менә мин җырчылар мәсәлән, алар телебезне саклар калдылар җырлар аркасында. Ә мин үзебезнең халкыбызга шулай бер өлеш керттемме дип шулай уйласын башта. Шунасын аларны гаепли башласын. Менә шуны әйтәсем килгән иде хәзер. Бәлки мин озын булмасын, тамамлыйм да соңыннан тагы фикерләр туса, шуны әйтәсем килә. Һәр чакта да кеше балачактан үз телен өйрәнергә тиеш. Менә безнең гаиләдә без мәктәпкә барганда, урамда урыс балалар белән уйнаганда, они тыялар, урысча сөйләшмә, урамда сөйләшерсең дип шулай. Шуңа кара Аллага шөкер, Татарстанга килгәндә мин теге инде төп булды, база ягъни булды татар телен өйрәнергә. Шуңа кара. Шулай әйтәс килә, алар безне шул телне тырыштылар сакларга, алар инде үзләренең көче җитмәгәнгә күрә пластинкалар яздырадыр татар телендә. Алар бездә яңгырап торадыр исемдә. Чәй эчеп утырабыз. Илгам Шакировның җыры Анима дигән багышланган җыр бар. Ани мәрхүм әйтә, менә анасын сагынган мискин җырлап, шулай сагыш, шундый сагынып елардай булып җырлый ди. Без инде ул балачакта инде икенче төрле biz aytib kulabız. Әни ул дип җырчанарга акча түләделәр. Шуңа күрә ул башкара бирә нәрсә кушсалар дип. Соңдан инде бара-бара аңлый башлыйсың. Юк, кеше ул дөрестә шундый хисланып кеше башкарган икән дип шуны уйлыйсың менә. Шул менә әйтәс килә. Бер генә мәктәп булды Чаллы шәһәрендә. Анда мин танышлар булды, мин газетта эшләгән чакта. Берсе баш казый, ягъни судья булды. Ул шул татар мәктәбен тамамлаган. Берсе әйтә ала, мәсәлән, генераль мөдир, ягъни директор Челны Холод дигән. Аның әтисе белән без дус булган идек. Бер вакытта әнисе теге ул шул әтисе вафат булгач чакырды меня Коръән укырга, шунда сөйләшеп утырдык. Ул килде атасына, анасы атайына. Шунда сөйләшеп утырсак, ул миңа әйтте, менә фәлән шул татар мәктәбен тамамлады. Мин татар мәктәбен күрдегезме менә? Bütün Чаллы ярты миллион халык арасында бер бөртек татар мәктәбе, шунда кешеләр тамамлаган кеше булып киткәннәр. Ә миңа берсе Чаллы шәһәрендә мин эшләргә килгәндә әйткән, ул ди, үз телендә өйрәткәннәрне ди, гаи тафпириди вроде. Үз телен өйрәт, үз телендә укытканнар ди, они уродуют детей, Күрдегезме нинди менә фикердә тордылар шул чакта? Нинди фикердә тордылар менә? Аллага шөкер, мен теге кемдер яманлый, Горбачев, ул килде, мүлк, ягъни власть алды, бераз ирек булды безгә, үз телебездә сөйләшергә. Элек хатта шул редакциядә татар телендә сөйләшсәң шыклыйлар. Мин ана әле бетмәгән әле туган шәһәр шул Солилец төстебә газетта эшләгәндә Крашин хатыны без авылдан шуна килеп мин татарча сөйләштергән, бүлмәдә бер кеше юк. Килеп чыкты да баш мөхәррир, ул не говорите на иностранном языке дип шыкый башлады мине. Шунасын ул эштән төшкәч катырак сөйләшә башлады мин белән. Телефонда сөйләшсәм, теге абыйымның кызы белән килеп бәйләнде. Мен әйтәм, кого это касается дисәм, ул әйтә, менә яныңда кеше утыра, ул аңламый. Мен бер шидә уйлам, не кирәк ул кешегә? Ул ханым әйтә, юк, мен кызыксынмыйм, сөйли бирсен ди. Шулай бәйләнеп, шунасын инде әйтәсем килә. Biz кайсы вакытта менә уйлыйбыз, урыс телендә сөйләшкәч, урыс кешесе. Юк, мин ничә тапкыр Татарстанда да игътибар иттем. Алар я мордва халкы, я чуваш халкы бик күп очраша. Алар урыс телендә сөйләшкәч, бәйләнгәч, без шулай дип уйлыйбыз. Бу да миңа урыс ханымнары берсе әйтте миңа, уйламасын дип, урыска яман уйламасын дип әйтте. Фамилиясын әйтеп чыкты. Фамилиясын. Ул урыс фамилиясы түгел, шулай дип әйтте, аңлаттырды миңа. Теге мин урыска рәнҗеп бирмәсен дип. Шуңа күрә без кайсы вакытта урыс телендә безгә кеше әйтсә, бу урыс безгә яман әйтә икән дисә, мин әйтәс килә, шул Татарстанда урыслар алай бик каты да тормады дисә була. Менә шул төрле менә милләт кешеләре, шул Мордовиядан килгән, Чувашиядан килгән, үз телендә белмиләр алар. Урыс әйтә бит, Иван не помнишь родства дип, үз телендә белмиләр хатта.
әллә көнләшеп шул бәйләнәле татарга. Автобуста китеп барам, шунда апам белән нәрсә ди, пардон дип утырганым, теге бәйләнә башлады, ник урысча әйтмисең, ник әллә ни телдә сөйлишең. Мен аңа тоттым да сөйләдем, син беләсеңме әйтәм. Син урыс түгел, мин менә игътибар иттем. Гел я чуваш, я мордва бәйләнә безгә шул телне нитә дип. Ул күлеп җибәрде, мин чуваш ди. Инде кибеткә кердем, берсе мордва. Мин инде мордва чувашны яманлыйсым килми, чөнки алар бар татар телендә сөйләшә. Баралар, әнә булдык без Карабаш дигән авыл янында мине 500 ат тоткан бер шул теге Канивот дигән бар, Набиул Фарид дигән бар. Шул апарды бер мине чуваш авылына. Алар православ диненә дә кермәгән вакытта ди. Үз диндә дә тегелек калган бит алар диннәр шул теге нәрсәләр инде. Берсе әйтте тингриганцы, берсе язычники ди. Шунда да булмаган. Алар татарча, софт татарча без белән сөйләштеләр. Алар инде әйтеп булмый бит менә ул менә шулар безгә татарга каршы дип. Юк, әйтәсем килә бу совет милләте дип әйтәсем килә. Хәтта ул мордва да кагылмый, монда чуваш та кагылмый. Инде мордва бар, чувашлар бар, марилар бар, татар телендә сөйләшәләр алар. Софт телендә. Кайсы татар белми хаттаны. Шуңа күрә мин уйламагыз, мин кемдер әйтер менә милләт ара мәсьәләне кузгалтты да менә тәртип буза. Юк, мин үзем депутат чагымда сәрхәтип булдым, комиссия булды, безнең комитетме даими рәвештә шәһәр советында анда булдым сәрхәтип. Газетта мин бүлек мөдире булдым, халыкара мөнәсәбәтләр буенча. Шуңа күрә инде мэриянең да комиссияда эшләдем. Шуңа күрә мин тәҗрибә бар, мин беләм кайда ничек әйтергә, артыкны сөйләмәскә. Мин артыгын сөйләмәдем, тик мен әйтеп чыктым, кайсы вакытта сораштым, кибеткә кердем. Мин шул теге әйттем бит, мэрияда даими рәвештә эшләгән комиссия бар, телләрне тормышка ашыру, мәсәлән, безнең Татарстан Шаймиев чорында указ чыктымы, карар чыкты. Шунда мин хатта шуны тормышка ашыру дип без менә шулай әйтәләр, алар әллә көнләшәләр. Бәлки ул үзенең ниендә җумһуриятында яшәсә шул Мордовиядә, бәлки алай әйтмәс иде. Анда үз телен ишетеп ул ничектер уңайсызланыр иде. Монда алар әллә көнләшә, менә мәсәлән сез монда без телебездә сөйләшә алмыйбыз, сез сөйләшәсез. Шуннан да бәлки туган халыклар туган дип инде, туган халыклар. Күршедәге мордва бер ир кеше чәйгә чакырган идем. Менә безгә ди мордва мәктәбен ачырып җибәрергә кирәк. Мин әйтәм, мин бит йөртмим артыннан, син үзеңә кирәк. Еламаган нәрсә татар халкына әйтәләр, еламаган балага күкрәк бирмиләр. Шул кебек үзең йөрмәсәң. Шул бәлки шундый кешедән дә буладыр, каян беләм. Шуңа күрә мин аны кешеләрне менә гомумән гаипләп әйтәс килми, менә бу милләт халкы безгә каршы тора. Юк, үзебезнең татар халкы арасында бар, туган телен белми, хатта сөйләшәсе килми. Әле мин бер хәзер инде тыелган социаль челтәре бар, шунда хатта сөйләгән идем, мазаклап аны. Мин инде сатира һәм юмор, мазак журналы кеше вәкиле буларак шуны яздым. Тегеләргә татардан сораганнар, вы говорите по-татарски дигән. Әле я татарча сөйләшәсезме? Ул әйткән, ни в каком случае дигән. Менә үзе туган телен белми, хатта туган телендә сөйлә алмый, урысча юк, гафу итегез, урысча сөйлә алмый. Ни в каком случае дип тора менә. Кеше көлдереп. Менә шундыйлар бар. Казандагы телевидениедә карыйм мин кич белән, кызыксынып. Элек, мәсәлән, мин тырышадырым татар телен өйрәнергә телевидениене карап, татар телевидениене. Хәзер тыңлап торам, инде районнарда, татар районнарда җитәкчеләр сөйлиләр. Шуңа бәрәкәт теге урыс сүзләрен кыстыралар да торалар, урысча сөйлиләр тора. Әйтәм, инде авылларга хатта килгән шул надансызлык инде, надансызлык бу. Наданлыкмы нәрсәме, надансызлыкмы инде нәрсә? Гафу итегез, ялгышып хәзер әйтеп торам инде. Невежество урысча әйтмәкче инде. Наданлык хатта авылга килгән. Кемдер шун белән хатта соклана, горурлана. Мин белмим туган телне ди, мактана. Мин Татарстанга килгән чакта миңа мактанып сөйлиләр хатта. Мин татар телен белмим. Безнең авылда, урамызда кайсы татар малайлары уялып ди, татарча белмим дип әйтәләр. Монда Татарстанга килдем, хатта шулай горурланалар, мин белмим татарча дип. Менә белмим, ул киләчәктә кеше эшли, Төркиягә барамы эшләргә, Азербайҗангамы бара,
Кипр утравына барамы, мәсәлән, Өзбекстанға бара, хатта ул Түркменстанға барамы, Қазақстанға, Қырғызстанға бара, Дағыстанға бара, анда құмықлар бар, мәсәлән, балкарлар бар, мәсәлән, анда карачайлар бар, Қырым татарлары қайдадыр. Неше түрки, менә 20-дән артык түрки милләте бар. Алар менә хатта алыгыз гагаузлар, Молдовага барыгыз, гагаус, алар телләре якын безгә. Менә күрдегезме, без нинди киң, бай түрки халыкларын гаиләсендә яшибез. Менә син мәсәлән, кеше туганын яратмаса, сөйләшәс килмәсә, шыкый башлар. Ник син туганың белән катнашмыйсың, сөйләшмисең? Без менә бит шул әйтләргә була безне, әгәр дә без үз телебездә сөйләшмәсәк. Ул бит кеше мәсәлән өнти үз телендә. Шул былтыр булдым Балкариядә, Нальчикта, теге урысча әйтмешли вывеска, алар һәммәсе язылган, менә тагы килеп алар белән сөйләшәм татарча. Ник сез миндә культура дип яздыгыз, бездә мәдәният дип языла. Алар әйтә, бездә дә мәдәният, тик менә шул сүзләрне үзгәртеп торалар ди. Менә шулай аерылганны аяшаган, бүленгәнне бурышаган дигән татар халкына әйтем бар. Без менә аерылып, үзара милләтләр бердә катнашмыйбыз, үз телебездә сөйләшмыйбыз. Шуңа күрә телебез югалып бара. Тел белән гырыф-гадәт югалып бара. Инде бердә аптырап калмагыз инде. Ник менә безнең яшьләр шундый сүгенеп, арак эчеп, урысча сөйләшеп бузылып китте. Чөнки шул нигезендә нәрсә? Шул ваимсызлык, урысча равнодушие, үз гаиләсендә балаларын тәрбияләмиләр ана телендә. Соңыннан аптырап торалар. Шителгән барганда, менә мин әйтәсем килә, Кипр утравына барганда, бер 3 көн тордык Истанбулда. Шунда профессор бар, Тураны язган, кызганычка каршы вафат инде. Шунда түрк урыс сүзлеген сорарга уялдым, кайтканда ул миңа бүләк итте, Төркия байрагы белән. Шунда бардым да, мин татарча сөйләшәм, мине аңлыйлар. Хатта ни исемдә төшеп калды, ул миңа мусафир дип әйтәләр миңа. Мин аңладым, төркләр милмә сөйләшә, сән мусафир ди. Мин әйтәм, ничек ятлап алырга бу сүзне? Муса, ягъни Муса Җәлил, эфир, Муса эфирда, мусафир дип шулай ятлап алдым. Күп сүзләрне. Татарстанга килгән чакта хатта ипекчи дигән, алар ипи пешергән төркләр телефонын алдым да, телефоннан сөйләшәдер. Инде менә мәрхүм абый шуның җиңги миңа көлә, Yorum дип теге мине көлгән була, теге мин төркчә сөйләргә күрә. Шулай әйтәс килә, мин анда килдем дә кибетенә. Анда мин әйтәм, беләсезме, татарча әйтәм төркләргә. Бездә дә мин әйтәм, Татарстаннан бит, бездән дә түрк локанты, ягъни ул вакытта әйтә, ресторан дидем инде, чөнки татарча гына белдем, урысча. Әйттем, мин әйтәм, кибетләр бар. Безнең өлкәр дигән хатта менә кибеткә килде машина, товар белән. Шул да бар миндә, бездә дидем шулай. Алар инде ничек гарап әйтерләр, баракалла, шулай шатланып тордылар. Әвет дип татарча сөйлим. Алар төркчә бер-берсен аңладык. Алар мине утыртып чәй эчерделәр, кунак иттеләр, бүләк иттеләр. Хатта ширләп яткан әбиләренә тауда йөргән кәҗәләрнең сөте бит шифалы ди. Шуны пауза поставлю. Бер ишетелми, әйтәм. Ни шифалы кәҗә сөтен шунда миңа ни сыйладылар, шул кәҗә сөтен. Шунда инде утырам, теге әйтә, менә кунакны, дусына әйтә, кунакны озатып куя әле отеленә ди. Мин уйлап торам, Аллага шөкер, мин аны барсам, мин кояш чыкканчы йөрер идем, анда эзләп таба алмас идем, чөнки анда отель, бу мискин машинасы белән әйдәде, бензинны якты, сорый, нинди отель? Мен әйтәм, Шато Ламбоза, берсе Джелибрити. Аның янында нәрсәләр бар ди. Мен әйтәм, мин инглиз телен белмәгән күрә, мин немеш, алман телендә сөйләшкән күрә, мен әйтәм, Нихт клуб, найт клуб икән, языла, Нихт клуб укыйманы. Шул булды. Ахырында яри тапты ул отельне. Мен аңа бер $3 биргәнем, ул вакытта инде бик зур акча, 90-нчы елны. Ул бик шатланып, сөенеп китте. Менә әйтәсем килә, күрдегезме? Хатта әйтәләр, менә шул Сүрияны алыгыз. Гарәп илләренә, ул бит элек Госманлык императорлыгында торган халыклар, алар ди беләләр ди түрк теленә күбесе. Барасың гарәпләр белән, шунда арасында бар түрк телен белгән. Татарча сөйләшсәң, сине аңлыйлар. Кеше кирәк. Нигә кирәк миңа менә шул татар егетләре, бигрәк кызлары? Нигә кирәк миңа татар теле? Менә урыс теле, мин инглиз телләрен. Син инглиз, алар халык арасында яшәмисең, син телне ятлый алмыйсың аны. Бер кайчанда. Син барасың шул Төркиягә, урамда сине нитәләр,
кабул итәләр. Син кая барсаң да менә әйтәсем килә, Мәскәүдә бер Александр дигән, оныттым инде фамилиясын, ул Мари егете бик акыллы шундый. Шуның белән китеп барабыз Стамбулда, ул урамны да китеп барганда юлны сорый берәүдән. Теге нәрсә, компьютер, сотовый телефонда ни эшләми инде, күрсәтә торган юлны. Килә дә инглиз телендә өндәшә тегенәргә. Теге кеше төрк тора, аптырап аңламый. Әле анекдот бар бит. Бер кеше килгәндә, урамда бер кешегә инглиз телендә, француз телендә, алман телендә, испан телендә, төрле телдә өндәшкән, шунасын тегесе бер нәрсә әйтәлми. Шунасын, ну что тебе помог знание иностранных языков, күршебез мазаклаган. Шуның кебек, ул инде инглиз телендә сөйләшә, тегене аңламыйлар. Мин тоттым да татарча әйткәнем, шул аңладылар да, хатта озатып та җиттеләрме белмим. Менә шуны әйтсәң, җәмәгать ул башта уйларга кирәк, ана телен белергә кирәк, өйрәнергә кирәк. Хәзер глобализация дигән көчле шундый күренеш. Хәзер сез чит илгә барасыз, үзең телендә сөйләшсәң, анда хатта сине яхшы кабул итәләр. Менә хәзер шундый аңлыйсыз инде, хәзер ни тормыш, халыкара тормыш. Шуңа күрә мин әйтәсем килми. Барасың, син бер телдә сөйлисең, сине кабул итмиләр, ачулары килә. Икенче телдә сөйли башласаң, алар кайсы вакытта ул телне белсәләр дә, ул телне халкын яратмыйчы, икенче телдә сөйләшсәң, сиңа шатланып китәләр, син икенче телгә күчсәң. Шулай дип китәләр. Шулай әйтәсе килә. Һәр чакта да кеше онытмаска тиеш. Менә шундый ул белем, әле минем бер мөфти Талгат Таҗетдиннең ярдәмчесе Татарстан буенча шул әйтә, без ашка чакырганда ул сөйли, байлык бер айлык ди, белү мәңгелек ди. Шулай җәмәгать, мин сезгә телим, белүгә нәрсәне, белемегез мәңгелеккә булсын. Һәр чакта да теге Польшада яшәгән бер язучы әйткән, урысча әйтеп чыгыйм, считайте несчастным тот день, когда вы не узнали ничего нового, не прочитали ни одной страницы книги, не узнали ничего нового. Шуның кебек, һәр көнне бер сүз кеше өйрәнсә, үз телендә елына 365. Әгәр дә 10 ел дәврендә ул өйрәнсә, 3,5 мең сүз белә. Күрдегезме, нинди кеше бай була? Чөнки электә безнең ата-бабаларыбыз гарәп илләренә барган, гарәп телен өйрәнгәннәр. Төркия, Госман императорлыгына барып, төрк телен белгәннәр. Перси, Фарси илләрендә барып, анда Фарси телен өйрәнеп кайтканнар. Иң укымышлы кешеләр булган, татар иленә килеп алар, монда үзара теге Сибир татарлы гапләшә ди, гапләшкәннәр, сөйләшкәннәр. Шуңа күрә татар телендә бик күп анда нәрсә инде, урыс әйтә, заимствование ди. Менә мәсәлән, Чуваш халкы бар күрше, алар әйтә, менә без болгар телен саклап калдык, болгар телен татар сакламады ди. Мен әйтәсем килә, ул ни сәбәпле безнең тел шулай, ул байып китте. Урыс әйтми бит, менә без инде славян телен саклап калмадык бит инде, не барсы 30% славян теленнән сүзләр кызганычка каршы дими. Алар әйтә, безнең урыс теле бай ди. Чөнки алар төрле халыклар белән катнашып, ал халыклардан теленнән кабул иткәннәр шул сүзләрне. Менә мәсәлән, сарафан дигән, урысның хатыннарын киятергән милли киемен алыгыз. Ул сарафан, ул Ираннан килгән. Иран ханымнарын киятергән киеме булган. Күп анда татар теленә сүзләр кергән. Ичмасам, кеше шундый надан булса да, алып язып чыгарсын, яки интернетка кирсен дә, урыс телендә татар теленнән кергән сүзләр дип, анда йөзләрчә бар. Ичмасам, шуны ятлап ал, шулда татар теле була. Хәзер инде карап торам, ул татар телендә сөйләшкән була, шуқка бәрәкәт аралашып тора теге винегрет, бер сүзе татарча, дөрес тә килеп чыга. Яшелчә бар, яшел мәсәлән татар теле. Кызыл теге чигендер урыс сүзеннән кергән. Шундый винегретта сөйләшә, анда да инде на без рыбы и рак рыбы ди. Шуң кебек тамамлыйсым килә. Инде менә кем шундый сабырлык белән тыңлады, менә Оренбургка киләтабыз инде. Сабырлык белән тыңлады, шуларга рәхмәтемне белдерәсем килә. Җәмәгать, әгәр дә татар халкы мине тыңласа татар телендә, мин әкрен күчәм татар теленә, шунда еш татар телендә тапшырып барам. Алар кайсы вакытта 1-2 теге
анда мысанда бірсі қышқырып қоя, неге сен туған тілінде сөйлешмейсің? Мен бит инде хәзер яратмыйман ди сүз, ул блогер дигәнме, мен журналист. Әгәр дә кеше ул гәзитне укымаса татар телендә 2 дәнә чыга мәсәлән ул гәзит иртәгә ябыла. Ник менә мен шул 2 кеше өчен тырышырга тиеш татарча телемне ватып, кайсы вакытта миндә дә менә онытыла башлый. Мен чөнки туган авылыма кайттым, алар һәммәсе тырыша, урысча сөйләшә татарлар. Район үзәгенә килдем, туганнар һәммәсе урысча сөйләшә. Минем әни ягыннан туганнар, мин турдым шунда. Мен әйтәм, ник сез ана телендә сөйләшмисез? Мен аларга иртәдән торгач, хәерле итә дип аларны өйрәттем, хәзер инде сөйли башладылар ичмасам. Алар әйтә, гафу ит инде, менә ди безнең ата-бабаларыбыз ди репрессия астында калды ди. Алар әти-әни безгә кушмыйдыр, урысча сөйләшегез дип әйттеләр. Татарча сөйләшә куркалар, куркытып тиргәннәр, ата-бабаларын репрессия астында хатта булган. Аларны атканнар, аталары соңыдан фаҗига эләккән. Шуңа күрә алар куркып, әти дә куркадыр бездән. Шуңа күрә алар шул урыс телендә сөйләшкән, урамда аны татар икән дип ул вакытта төстүбәдә булган шул. Революция кадәр мәсәлән 1897-96 елны хисап калгы санны, ягъни перепись булган. Татарлар шунда 23,5% татар булган. Әйтсә 4-нең 1-е. Алар үз телендә сөйләшкәннәр. Үзләрен мәдрәсәләре булган, мәчеттә йөргәннәр, беренче таш мәчет, ничә мәчетләр булган. Менә хәзер кызганычка каршы алар теге бер тик монда тора, күршеләр урыс. Инде алар урысча сөйләшәләр, телләрен югалтып баралар. Татар мәктәбе булган анда мәсәлән, кем килә шул шәһәр безнең Төстүбә, ягъни Соллес шәһәренә, Персиянуна китеп барганда, Персиянудан түгел, хатта юк, Советский урамнанмы китеп бара, ул нидән парктанмы теге Оренбургский урам Струково дип аталган, шуннан китеп бара ул мәсәлән вокзал ягына, шунда музей бар, музей алдыннан уң якта элек шәһәр советы булган, хәтта башкарма комитеты. Шунда татар мәктәбе булган. Күрдегезме, нинди шәһәрнең үзәгендә шундый нинди матур бинада ул нәрсә турында сөйли. Ул сөйли, менә татарлар монда көчле булган. Урамнар татар исемен алып барганнар. Мин кайттым, Муса Җәлилнең, ана карагыз, урысча язылган 2 дня из жизни Мусы Җәлил дигән, 3 дня дип ялгыш, 2 дня дигән. Шунда вакытта Муса Җәлил анда бер татар Абдрашитовмы шунарга килгән. Шуңа килгән, алар бер 2 көн күңелле вакыт уздырганнар. Шунда